баршагызга кояшлы көн телим, гөлләргә, сөйкемлелек телим мин кызларга, ә батырлык сезгә, егетләргә. Хәерле көн, кадерле милләттәшләр, хөрмәтле кунаклар, укучылар, туган телебез сагында торучы фидагәр укытучыларыбыз. Исәнмесез, достар. Бүгенге бәйрәмебезне башлыйбыз. Әйе, и туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле дигән бөек Тукайыбыз. Һәм ул 1000 тапкыр хаклы. Чөнки кечкенәдән өйрәтелгән туган тел халык йөрәген шигърият белән генә сугарып калмый, аның күңелендә милли горурлык хисләрен уята. Ата-бабаларыбыз теленнән рухи ләззәт алу мөмкинлеге бирә. Добрый день, уважаемые гости! 21 февраля ежегодно отмечается День родного языка. Язык, как драгоценный сосуд, передается из поколения в поколение. Ведь не зря говорят, что бессмертен тот народ, который будет знать и беречь свой язык. Каждый из нас его носитель. Это язык той культуры, которая для тебя родная. Родной язык тот, на котором ты думаешь, ведешь внутренний диалог с самим собой, который порождает в тебе чувство единства и слитности с миром. Бәйрәм кичәбез дөнья күләм телләр көненә багышланып, мөхтәрәм кунакларны бер залда җыю максатыннан оештырылды. Безнең бүгенге кичәбездә Биектау районы башкарма комитеты җитәкчесенең урынбасары Ринат Рашид улы Сабирҗанов, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Илдар улы Халиков һәм Җәлил укулары конкурсының оештыру комитеты вәкиле Ләйсән Фәүкәт кызы Исхакова, мөхтәрәм язучыларыбыздан Солтан Шәмси, Рафис Абыкырбан, әдәбият белгечләре Рифат Сфиригин һәм Рауил Рахманилян, каләмдәшләр оешмасы вәкилләре катнашайдык, бер сәламләп алыйк аларыбызны. Рәхмәт, хәзер инде сезнең өчен үзенең бәйрәм сәламен Казансу ансамбле сезгә җиткерә. Рәхим итеп каршы алыгыз.
өчен дөньядагы барлык телләр арасында иң кадерлесе тәүге табан сөйләшә башлаган ана теле. Халыкара туган тел көнендә барлык телләр дә тигез дип таныла. Чөнки аларның һәр кайсы кеше язмышы өчен җавап бирә. Һәр кайсы табигый мирас булып тора һәм без аны һичшиксез сакларга тиешбез. Һәр халыкның туган теле, аның мәдәнияте, тарихи көзгесе. Шуңа да телебез сафлыгы, матурлыгы, ахәңлеге өчен барыбызга да армый-талмый көрәшергә, эшләргә кирәк. По указу президента 2021 год в Республике Татарстан объявлен годом родных языков и народного единства. Опыт истории учит, что единение народов России – это неодолимая сила. Так было в 1612 году на поле Полтавской битвы, в период наполеоновского нашествия и в год Великой Отечественной войны. Не только в боях ковалось это единство. Создание мощной экономики, строительство городов и сел, развитие социальной инфраструктуры, общепризванные достижения в науке и культуре – все это результаты труда многих поколений россиян, представителей всех народов и конфессий нашей страны. Межнациональный и межрелигиозный мир и согласие являются прочным фундаментом всех этих достижений. В наших силах сохранить это проверенное временем единство, не позволить кому-либо внести в нашу жизнь зерна недоверия и розни. И теперь вопрос зрителям. Какие национальности проживают в Высокогорском районе? Мен өзім жауап беріп кетем. Бұл статистика белән таныштырып китәбез. Безнең районыбыз җирлегендә барлыгы 51567 кеше яши. Шуларның 15779-ы урыс милләте вәкилләре, 34550-се татарлар, 257-се чуашлар, 52 башкорт, 32 мордва, 100-ші украиннар һәм 794 башка милләт вәкилләре тәшкил итә. Безнең экранда һәр вәкилнең исәнләшү сүзе язылган, хөрмәтле дуслар. Юкмы ул безнең экраннарда? Экраннарда булмаса, инде хәзер менә сезнең белән шундый кичкенә генә викторина оештырып алабыз. Бергәләп төрле телләрдә исәнләшеп карыйк әле дуслар. Давайте мы с вами скажем по-татарски «Здравствуйте». Яхшы. По-башкирски «Здравствуйте» ничек була? Башкортча. Аумагыз. А по-чувашски? Авани. Авани, дөрес. А по-марийски? Сай улады. А по-азербайджански? Салам була. А по-английски? Hello. Видите, как по-разному и красиво звучит одно и то же слово. Спасибо. Изучить другой язык, прожить вторую жизнь. Так гласит народная мудрость. А ведь в современном мире насчитывается более 5000 языков. Каждый из них имеет собственную историю, прошел в своем развитии много ступеней, претерпел немало изменений. И в любой национальный язык обладает своими достоинствами. Patrzę, komando,
Во все времена говорили, что язык – это дыхание нации. Именно в нем отражается национальный характер народа. Он обеспечивает национальную независимость. Язык служит средством создания, сохранения, развития национального культурного богатства и его передачи будущим поколениям. Фольклор, поэзия, проза – все культурное богатство вытекает из языка. Нынешний год ознаменовался юбилеями двух величайших татарских писателей – 135-летие Габдулла Тукая и 115-летие Мусы Джалиля. Их творчество является ценнейшим культурным наследием не только татарского народа, но России и мира. Тукай оказал влияние на словарный фонд, грамматические и лексические нормы, а также на произношение, принятые в современном татарском литературном языке. Муса Джалиль безнең һәрберебез өчен изге исем. Бу исем гражданлык һәм шәхси батырлык, ватанга шиксез мәхәббәт символы. Аның тормышы кыска булган, әдәби мирасы бай һәм югары профессиональ булган. Джалиль поэзиясе ул гаҗәеп матурлык һәм туган тел тирәнлеге генә түгел, Россиялеләрнең барлык буыннары өчен әхлаки роль да уйный. Поэтическое наследие Мусы Джалиля стало неотъемлемой частью многонациональной советской и татарской литературы. Он обновил и обогатил гражданское звучание татарской поэзии ярким мотивом героики. Муса Джалиль внес крупный вклад в развитие татарской поэзии советского периода и как поэт-лирик, и как поэт-песенник. Несколько десятков его проникновенных лирических стихотворений положены на музыку и стали популярными песнями. И как автор крупных лироэпических поэм. Цикл «Моавитская тетрадь» переиздавался десятки раз на татарских и русских языках, переведен на многие другие языки. Не случайно, именно сегодня, в День родного языка, мы пригласили участников международного литературного конкурса чтецов «Джалиловские чтения». Основная цель этого конкурса – это речевое развитие и формирование интереса к художественному слову, умение чувствовать красоту и выразительность поэтического слова. А одной из задач является продвижение, сохранение и поддержка татарского языка и культуры в регионах Российской Федерации и за рубежом. Менә бүген туган тел көнендә без Җәлил укулары дип исемләнгән халыкара әдәби шигырь укучылар конкурсында катнашучыларны чакыруыбыз очраклы түгел. Әлеге конкурсның төп максаты сөйләм үсеше һәм нәфис сүз белән кызыксынуны формалаштыру, шигъри сүзнең матурлыгын һәм чагылышын тою. Бурычларның берсе Россия Федерациясе регионнарында һәм чит илләрдә татар телен һәм мәдәниятен үстерү, саклау һәм аларга ярдәм итү. В конкурсе всего по району принимали участие около 400 человек. Были работы на татарском, русском, английском и тюркских языках. Районный оргкомитет на республиканский уровень представил 36 выступлений на 6 номинациях. Из них 11 работ вышли на третий этап конкурса. Ну а теперь мы хотим представить вашему вниманию видео литературного конкурса чтецов «Джалиловские чтения» на разных языках. Внимание на экран! Найдар, 15 лет. Стихотворение Мусы Джалиля «Письмо другу». Ты ушел в наряд, и сразу стало как-то очень грустно без тебя. Ну а ты взгрустнешь ли так о друге, коль наступит очередь моя? Мы ведь столько пережили вместе, связанные дружбой фронтовой. До конца бы нам не разлучаться, до конца пройти бы нам с тобой. А когда вернемся мы с победой в наш родимый город, я и ты, сколько ждет нас радости и ласки, как нас встретят. Эх, мечты, мечты. Были между жизнью мы и смертью столько дней, а сколько впереди. Станем ли о прошлом вспоминать мы? Упадем ли с пулей в груди? Если, послужив своей отчизне, вечным сном засну в могиле я, загрустишь ли о поэте друге, по казанским улицам бродя? Нам скрепили дружбу кровь и пламя, оттого так и крепка она. Насмерть постоим мы друг за друга.
если нам разлука суждена. На своих солдат глядит отчизна, как огонь крушат они огнем. Поклялись мы воинскую клятвой, что назад с победою придем. Рахманова Гульнас, ученица Высокогорской средней общеобразовательной школы номер 4 имени Галимджана Паруди. Musa Jalil, A Dream in Prison. I saw my little daughter in a dream. She came, her little hand caressed my hair, and then she said to me, "How long you've been?" Before her little eyes my soul lay bare. With joy my head went dizzy. I caressed my daughter and my heart was singing loud. The thought occurred to me, that is what limitless love, agony and pain can bring about. And then we swam across a flowery sea. We wandered in the meadows far and wide. The day was dawning, it was light and free. And once again I knew the joy of life. Then I awoke, in prison as before. The same grim sail and chains and window barred, in frantic darkness by the gloomy door my anguish keeps its solitary guard. And then I thought, why call my dream alive? Why is the world without me jailed, defiled? So that, awake, we suffer pain and grief, and joy attends us only when we sleep. Tağın bir qat kişi itib alqışlab alayıq bizning qatnashuvchilarga.
Хөрмәтле алда әйткәнебезчә, бүгенге кичәдә Казан шәһәреннән Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Илгиз Илдар улы Халиков һәм Җәлил укулары конкурсының оештыру комитеты вәкиле Ләйсән Фәүкәт кызы Исхаковна катнаша. Менә шушы мизгелдә аларга сүз бирү урынлы булыр дип саныйбыз. Рәхим итегез. Хәйрле көн, кич дип әйтәм, чөнки кичә генә Җәлил укуларының гала концерты узды. Әле һаман ул тамашадан айнып бит алмыйбыз дип әйтим инде шушы тулы хисләрдән. Хәйрле иртә, мөхтәрәм җәмәгать, милләттәшләр, Биектау халкы, мәшһүр безнең язучыларыбыз, әдипләребез, район хакимияте, хөрмәтле безнең Солтан ага, беренче чиратта рөхсәт итегез. Сезгә Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Шакиров Данис Фәнис улыннан сәлам сүзләрен җиткерергә һәм инде бик зур рәхмәт белдерергә биредәге чарага чакыруыбыз өчен. Мин сәхнәгә менермен дип уйламадым. Тырышын әйткәндә, мин сәхнәдәге кешеләргә карарга яратам. Менә район хакимияте утырда әйтеп китте, мин сезнең белән тулысы белән килешәм. Әмма менергә туры килә, инде үз миссиямны үтим. Дөрестән дә безнең агымдагы ел ул бик мөһим ел. Президентыбыз тарафыннан ул туган телләр һәм милләтләр бердәмлеге дип игълан ителде. Һәм инде ел башыннан ук безнең барлык чараларыбыз нәкъ шушы туган телләргә багышлап үткәрелә. Һәм инде менә бүген Биектау җирлегендә шундый чараларның берсе. Тагын бер кат әйтәм, бик зур рәхмәт чакыруыбыз өчен. Дөрес, менә күрүебезчә, безнең агымдагы елда бик зур даталар көтелә, юбилей даталары ул безнең Бөек Тукаебызның юбилее. Һәм инде 15 февраль көнне без республиканы түгел, дөнья күләм милләттәшләребез белән бергә Муса Җәлилнең туган көнен билгеләп үтә башладык. Башланып китте бу чара 15 февральдә Казан шәһәрендә Муса Җәлилнең һәйкәленә чәчәкләр кую белән һәм инде традиция буенча без мабит дәфтәрләренең төп нөсхәләрен күрдек. Билгеле булганча, бүген ул турыда әйтелеп китте. Агымдагы елда 3нче тапкыр халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесе узды. Менә кичә мин инде ул турыда әйтеп уздым. Аның гала концерты Казан шәһәрендә Сәйдәш мәдәният үзәгендә узды. Кыскача гына килгәндә, менә хәзер тарихына килгәндә, без әлеге бәйгене 3-4 мең кешедән генә башлап җибәргән идек катнашчыларга килгәндә инде. Узган ел бу катнашчылар саны 7 меңнән артып китте. Һәм ниһаять бу ел безнең Җәлил укуларында 40 меңнән артык кеше катнашты. Бу әлбәттә Татарстанның районнары, Россия Федерациясының татарлар күпләп яшәгән төбәкләр һәм инде әлбәттә Ирак һәм якын чит илләр. Монда Гарәп әмирлеге, Азербайҗан, Төркия, Йемен һәм башка чит илләр. Шул чиратта әйтеп үтәсе килә, менә бүген сәхнәдән дә ул турыда әйтелде, 400 кеше, 400 Муса Җәлилнең иҗатын сөюче Биектау җирлегеннән булды. Афарин, киләчәктә без бу катнашчылар саны тагы да артыр дип көтәбез. Арифметик прогрессиядә, геометрик прогрессиядә булсынмы ул. Бу чара, билгелечә, ул Муса абыйның исемен мәңгеләштерү. Һәм инде әлбәттә яңа яшь буынга безнең ул тәрбия бирү. Аның төп ысулы, аның төп максаты. Һәм әлбәттә инде туган телебезгә, туган телләребезгә мәхәббәт уяту. Шуңа күрә мин әлеге чарада катнашкан барлык укучыларга, аларны әзерләгән безнең мөгаллимнәребезгә, укытучыларга, аларның әти-әниләренә, районның мәгариф һәм мәдәният хезмәткәрләренә, аның бүлек җитәкчеләренә тирән рәхмәтемне белдерәм. Бу инде ихлас күңелдән әйтелә. Әлбәттә, киләчәктә без шулай ук сезнең актив булуыгызны сорыйбыз. Шулай ук район хакимияте ярдәм күрсәтсә, без инде һәр вакытта да киң кулач белән каршы алабыз сезнең катнашучыларыгызны. Бүген хәзер без аңламча бүлекләп китәбез иң активларын. Бу инде республика этабына үткән укучылар.
Киләчәк Җәлил укуларында мен инде республика этабын үтеп, аның финалына узуын чын күңелдән сезгә телим, хөрмәтле милләттәшләр һәм инде Җәлил иҗатын сөючеләр. Хәзер инде бүләкләүгә күчик. Рахмат бик зур. Ләйсән Фәкатовна, сезне дә чакырабыз әлбәттә сәхнәбез түренә. Сездә сүз әйтеп алмыйсызмы сәламләр? Ләйсән Фәкатовна, рәхмәт итегез. Хәерле кич, хөрмәтле бик Давыт халкы. Безнең өчен Җәлил көннәре бу көннәрдә. Игезелдәр үчәйтеп китте инде. Ул 15 көнне башланды. Шул көннән бирле без яшибез шушы Җәлил дөньясында, Җәлил шигъриятендә һәм безнең бөтен аралашуыбыз шушы Җәлил турында соңгы көннәрдә. Һәм бүген Биектауда да шушы темага кагылганбыз икән. Без бик шатбыз менә монда шушы конкурста катнашкан барлык шигырь сөючеләрне котларга һәм дипломнарны тапшырдык. Рәхмәт. Инде бәйрәмебезнең иң күңелле мизгелләренең берсенә күчәбез. Бу әлбәттә бүләкләү өлеше. Хөрмәтле дуслар, һәм сәхнәгә чакырабыз иң беренче бүләкләрне безнең Валиуллин Айдар. Инде һәрбер бүләкләрне шулай ук көчле итеп алкышлап каршылыйк дуслар. Сертификат һәм инде район исеменә сынап истәлекле бүләк Биектау районының китабы тапшырыла безнең җиңүчеләребезгә. Шулай ук Гарифуллина Саидовна чакырабыз сәхнәгә. Менә шундый яшь булуына, кечкенә генә булуына карамастан, шулай ук рәхәтләнеп сәхнәгә менеп инде үзенең бүләкләрен алып чыгып китә. Алкышлык әле. Исмаилов Амир чакырыла. Бүләкләре үткәчен. Инде балалар үзләре килә алмаган әлбәттә җитәкчеләрен чакырабыз. Бүләкләрне алгач чыгып китергә ашыклыйбыз. Истәлекле фотога төшер өчен әзерләнеп көтеп торабыз. Файзрахманова Адилә. Шулай ук бүләкләнүгә чакырыла. Шулай ук җитәкчесе килгән. Сабирова Алинә. Küçükkar Kerim. Buna yigirdi içmasa. Yigirdi buna. Şavaliyeva Ralina. Fatrahmanova Gülnaz. Galiyeva Adile. Şolay çatırılan sahnaga sertifikatın topshirilishi için. Ahmetova Roza. Шайхетдинова Алсу. Менә ничек күңелле. Районыбызда ничә катнашучы сертификат белән бүләкләнә. Шуннан да горурланырлык, дуслар. Инде барыбызда бергә истәлеккә фотога төшәбез. Алган чыксак та була. Афәрин. Киләсе чараларда да сезгә җиңүләр теләп калабыз. Рәхмәт бик зур.
Рахмат. Анар кичкене күчтәнеш, без инде бөтен дөнья татар конгрессында ул традицион күчтәнеш, татар халкына ул һәрвакытта хас күчтәнеш дип әйтик инде. Ул әлбәттә китап, менә мин күрәм китап киштәләрегез шундый бай. Арасында безнең классик язучыларыбыз да бар, заманча да бар. Һәм инде менә шуны исәпкә алып, без әлеге китапханәгә, модульле заманча китапханәгә шундый бүләкләр рәхим итеп алыгыз. Рәхмәт. Рахмат Ялсан. Рахмат. Инде кунакларны каршы алырга яратабыз. Кунаклар шулай күчтәнешләр белән китапларны алып килсәләр, ул тагын да күңелле. Рахмат. Инде дуслар, шушы бүләкләү өлешеннән соң бәйрәмебезне дәвам итеп сезгә чираттагы биюне бүләк итәсе килә. Барчалыгыз көчле алкышлар белән. Рәхим итегез, кызлар. Кунаклар килә безгә, әйдәгез бик бергә. Кунакны бик яратам мин, кем килсә дә мине бик шат. Каршы алам һәммәсен дә, елмаеп җәеп очар. Әллә күңелем артык киң, аптырыйм үз-үземә. Әгәр кунак килми торса, сагышырга йөземә. Әллә күңелем артык киң, аптырыйм үз-үземә. Әгәр кунак килми торса, сагышырга йөземә. Сагышырга йөземә. Бүген кем килер икән? Таң атса көтеп торам. Кем килсә дә һәммәсенә, бер күчтәнәч тутырам. Ышкымакта шүркышкада, кырылларым җитәрлек. Нишлим инде дөньяны бит, булмый ялгыз күтәреп. Әллә күңелем артык киң, аптырыйм үз-үземә. Әгәр кунак килми торса, сагышырга йөземә. Әйдәгез бергә бергә. Кунаклар килә безгә. Иркен тотсын һәркем үзен, нәкъ өендәге сыман. Ашыйсы килсә, пешерсен, я пешмак, я кыймак. Бик яратам мин кунакны, әйтәмен моны чынлап. Кулында эш уйнап торса, иң яхшы кеше кунак. Әллә күңелем артык киң, аптырыйм үз-үземә. Әгәр кунак килми торса, сагышырга йөземә. Әгәр кунак килми торса, сагышырга йөземә. Иң яхшы кеше кунак. Кунаклар килә безгә. Афәрин. Кунаклар килә безгә, әйдәгез бик бергә. Афәрин. Рахмат Бекзат. На нашем празднике присутствует почетный гость, наш уважаемый земляк, татарский писатель Султан Шамси. Аплодисменты. Он родился 10 февраля 1946 года в деревне Суксу Высокогорского района.
Султан Шамси был литературным сотрудником отдела прозы в редакции журнала «Казан отлары». Позже работал в журналах «Иды», «Татарстан». Затем он стал редактором татарского текста в Институте татарской энциклопедии Академии наук Республики Татарстан. Он заслуженный работник культуры Республики Татарстан с 1996 года, лауреат литературной премии имени Фатыха Хусни и Абдуллы Алиша, Союза писателей 2000 и 2013 года. С 1985 года состоит членом Союза писателей Республики. Султан Шамси 1946 елның 10 февральда Татарстан Республикасының Биектау районы Суықсу авылында дөньяга килә. Казанда Казан утлары, Идел журналларында мөхәррир, Татарстан журналында баш мөхәррир урынбасары, Татарстан китап нәшриятында фәнни популяр әдәбият редакциясе мөдире, Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенең Татар энциклопедиясе институтында мөхәррирләр төркеме җитәкчесе булып эшли. Султан Шамси хикәяче прозаик, балалар язучысы, тәрҗемәче, татар халкы тарихына багышланган әдәби публицистик һәм фәнни популяр китаплар авторы буларак билгеле. Ул Татарстан язучылар берлеге әгъзасы, Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре, Татарстан язучылар берлегенең Фатых Хусни һәм Абдулла Алиш исемендәге премияләр лауреаты. Һәм инде Султан әфәнде сезне сәхнәгә чакырасыбыз килә. Рәхим итегез. Сезне барысына күреп торсыннар. Рәхим итеп. Шушында. Утырып торыгыз, утырып торыгыз. Без дәвам итә торабыз. Тагын бер кат алкышлыйк әле, дуслар. Произведения Султана Шамси пользуются большой популярностью среди читателей Высокогорской централизованной библиотечной системы. Особенно, кого интересует история Среднего Поволжья. Язучы Султан Шамсинең яңа китабы «Юаныч» дип атала. Җыентыкка аның ике бәяне элегрәк һәм соңгы елларда язылган тирән психологик сурәтләргә нигезләнгән хикәяләре күргән. Язучының күңел дөньясын ихлас, тирән кичерешләр аша ачып бирә торган эссе жанрындагы әсәрләре туплады. Хәзер инде дуслар, сәламлау өчен сәхнәбезгә чакырабыз Үзәк китапханә мөдире Хамидуллина Лилия Сәлимҗан кызы. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, хәерле көн, хөрмәтле безнең мөхтәрәм язучыларыбыз, әдипләребез, каләмдәшләр, оешмасы әһелләре, Татар конгрессыннан килгән, безне хөрмәт итеп килгән кунакларыбыз. Сезнең барыгызга да безнең шушы чарабызны зурлап килгәнегез өчен безнең якташыбыз, хөрмәткә һәм инде данга, шөһрәткә лаек Султан абыйны хөрмәт итеп килгәнегез өчен сезнең барыгызга да ихлас күңелдән, чын күңелдән рәхмәтемне җиткерәм. Ни өчен Чернышевка авылында уздырыла бу чара дигән сорау безнең күпләр бирделәр бу сорауны, чакырулар язган вакытта күпләр бирделәр. Иң беренче чиратта безнең һәр барчабызга, сезнең һәр барчабызга, язучыларыбызга да, килгән кунакларга да безнең 2020 елның 1 октябрендә ачылган модельле китапханәне күрсәтәсебез килгән иде. Китапханә дигән вакытта күпләрнең күңелендә ул инде ниндидер иске белән искелеккә чорналган, китап белән чорналган биналар күз алдына килергә мөмкин. Бүгенге көндә китапханәләребез безнең чын мәгънәсендә моделләшкән, яңа мебельләр белән тулыландырылган, татар китаплары белән, төрле телдәге китаплар белән баетылган китапханәләр. Һәм инде безнең бу китапханәләребезнең фондлары бай булуда без зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә безнең мәшһүр язучыларыбызга. Бик зур рәхмәт сезгә. Безнең инде якташ язучыларыбыз Рафис Харисович, Зинур Зиятдинович һәм инде Гимадиевлар безнең, шулай ук Султан ага безнең белән һәр даим электәдә торып, һәр даим безнең белән безгә ярдәм итеп киләләр. Безнең китапханәгә керткән өлешләре аларның бихисабы зур. Чөнки безнең татар китап фондыбыз, безнең
районыбыз турында, туган як турындагы китаплар фондын тулыландыруда шушы әһелләребез, шушы шәхесләребезнең роле бик зур. Хөрмәтле Солтан ага, мин сезнең белән беренче тапкыр 2014 елда таныштым. Инде шул елдан соң ничә еллар үтеп киткән. Biz sizгә нинди генә ярдәм белән мөрәҗәгать итсәк тә, һәрдаим безгә ярдәм итеп киләсез. Һәрдаим безнең һәрбер сүзебезгә җавап бирәсез. Һәрдаим безнең белән янәшәдә буласыз. Сезгә киләчәктә сезнең илһам чишмәгез бер кайчанда саекмасын. Языр темаларыгыз бетмәсен. Әле күп итеп сез проза язасыз һәркемгә. Хәзер инде күп укучылар безнең проза әсәрләре сырыйлар, проза укыйсылары килә. Шигырьләр белән дә баетып барабыз, шигырьләрне дә бик яратып укыйлар. Әмма хәзер күбрәк шушы соңгы елларда проза сырыйлар. Сезнең әсәрләрегездә тарих чагыла. Тарих сезне күбрәк тарихчы дип тә әйтер идем мин, чөнки сезнең әсәрләрне укыган вакытта менә мин Казан ханлыгы дигән китабыгызны укый башладым соңгы мизгелдә. Ул китабыгызда безнең бабаларыбыз, ата-бабаларыбыз, безнең килеп чыккан, без кайдан килеп чыкканыбызны күрсәткән тарихи җирлеккә нигезләнеп язылган, тарих калыбында язылган китабыгыз. Шушындый китапларда тагын күп итеп язсагыз иде, безне һәр вакыт яратып, безгә килеп торсагыз иде. Бик зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Менә табылып алыгыз шуннан да. Бездән кызлар, егетләргә инде чәчәкләр, әгәрчә бүләк итмәсәләр дә, без сезгә чәчәкләр бүләк итәргә булдык. Бу чәчәкләрне сез безнең исемнән тормыш иптәшегез, хәләл җифетегезгә алып кайтып бирерсез. Чөнки һәрбер яхшы ирадның артында көчле хатын-кыз тора дип әйтәләр. Сезнең хәләл җифетегезне дә монда күрергә теләгән идек, ул килмәде, аңа бездән тапшырырсыз. Рәхмәт бик зур. С 2015 года в Центральной библиотеке функционирует поэтический клуб «Калямдәшләр». Куратор клуба поэтических чтений известный татарский поэт, драматург и наш земляк Рафис Кырбан. Калямдәшләр оешмасы исеменнән котлау өчен сүз Солтан Шәмсинең авылдашы Фирая Муллахмәт кызы Абдуллинага бирелә. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, бер сүз белән генә әйтәм инде. Залда утыручылар барыбыз да тамашачы. Исәнмесез, хөрмәтле Солтан ага Шәмси. Мин бүген сезне улуг юбилейгыз белән котлар өчен сәхнәгә чыктым. Шушы җирлеккә килдем. Чөнки мин үзем Калямдәшләр иҗат берләшмәсендә булуым өстенә әле мин Мәмдәл урта мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты дәресләре алып барам. Һәм шәхсән Солтан әфәнде белән без таныш. Ул менә мин аңа сокланып карыйм, чөнки безнең күп кешедә талант бар, ләкин тыйнаклык җитми. Ә мин әйтер идем, Солтан әфәндедә талант белән тыйнаклык икесе бергә яши. Алга таба да шушы тыйнаклыгызны югалтмыйча, талантыгызны үстереп, тагын да әсәрләр иҗат итегез. Һәм инде без укытучылар шушы талантлы язучыларыбыз иҗат иткән, туган телдә иҗат ителгән әсәрләрне укый торган, китапны ярата торган яшь буын тәрбиялик. Тагын бер кат бәйрәмегез белән сезне чын күңелдән котлыйм. Сездән бүләк кабул итеп алыгыз. Һәм инде мин тагын әйтер идем, менә шушы безнең бит инде белгән сәбәпләр аркасында очрашулар сирәгәйде. Калямдәшләр иҗат берләшмәсе дә безнең бик очрашып тормыйбыз. Без
бик рәхмәтле тагын бер язучыбызга, якташ язучыбыз, ул безнең Рафис Корбан. Бүгенге форсаттан файдаланып, біз аны да туган көне белән котлап китәсебез килгән иде, юбилейлы булмаса да, ул да гыйнвар айында туган. Безнең шуңа күрә без Султан әфәнде Рафис Харисович сезне сәхнәгә чакырасыбыз килгән иде. Нәкъ менә Рафис ага Корбанга да сүз бирер вакыт килеп җиткән иде, кешеләр алкышлар белән. Диләрә ханым, сездән сәгез иде сәхнәгә. Якташыбыз язучы, татар драматургы, балалар шагыйре, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, Шәйхи Мамнур һәм Абдулла Алиш исемендәге премиялар иясе Рафис Корбан. Феврале Актюжина белән без ике күрше ярыш авылда яшибез. Шуңа күрә еш кына очрашабыз, әңгәмәләшәбез, бик дусларбыз.